Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar. 2014 yıldan başlap Өзара салым жинау буенча республика программасы эшләп килә. Барыбызга да мәгълүм булганча, бу программаның өстенлеге халыктан җыелган бер өлеш үзара салым акчасына республика бюджетыннан 4 өлеш субсидия бүлеп бирелә. Соңгы 8 елда авылларыбыз шушы хисапка күзгә күренеп матурланды. Юллар төзекләндерелде, таш түшәлде, чишмәләр чистартылды, ремонтланды, урам утлары булдырылды, булганнары яңага алмаштырылды һәм башка бик күп файдалы эшләр башкарылды. Авыл җыеннарында бу эшләрне дәвам итү 2022 елда да планлаштырылды. Хөрмәтле райондашлар, үзара салым акчасын җыйнау буенча беребез дә читтә калмасак иде. Бу елның 1нче кварталында җыйнап, республика бюджетыннан бүленүче субсидия өлешен алып, планлаштырылган эшләрне үз вакытында сыйфатлы итеп башкарып булачак. Үзара салым акчаларын җирле үзидарәләргә яки Акбарсбанкка тапшырырга мөмкин. Авылларыбызның төзеклегенә, матурлыгына үзебездән кечкенә генә булса да өлешебезне кертик.